главное своевременно выявлять, решать острые проблемы, чтобы они не приводили к трагедиям. 2020 елда bosh бәләсенә әверелгән җинаятьләрнең берсе ул кесә телефоны һәм интернет аша акча урлау. Соңгы елларда алар 3 тапкырга арткан. Бу исә гомуми җинаятьчелек саннарының артуына китерә. IT технологияларны угырлар да еш куллана, халык та ышана. Ежедневно объектами обмана становится около 30 жителей республики. Көн сайын республикада 30 кеше шундый каракларның корбаны була. Атна сайын 20 миллион сум зыян килә. Гадәттә кешеләргә банк хезмәткәрләре булып шалтыраталар, шулай ук товарларга интернет аша заказ биргәндә алдыйлар. Бу иң еш була торган очраклар. Шул рәвешле узган ел Татарстан халкының 1 миллиард сум акчасы мошенниклар счетына китә. Тагын бер четерекле мәсьәлә оешкан җинаятьчелек белән көрәш. Узган ел шушы төркемнәрдә торган 700 кешене җавапка тартканнар. 1200 җинаять ачыкланган. Хәзерге вакытта җинаятьчелек төркемдә торуның 5 очрагы тикшерелә. В 2019 году мы отметили. Узган елда без мондый җинаять очракларын теркәдек, әмма аларның җинаятьчел төркемнәр арасында территория бүлү өчен сугыш булмавы ачыкланды. 40 кешене тоткарладык. Җинаятьчел төркемнең 54 вәкиле хәзер җаваплылыкка тартыла. Бүген президент куйган бурычлар арасында балалар белән эшләү юнәлеше дә игътибар үзәгендә. Сер түгел, яшьләр күп вакытны телефонда, интернетта үткәрә. Аларның ни белән шөгыльләнүен, кемнәр белән аралашуын даими рәвештә күзәтеп торырга кирәк. Кичкенә генә хатын да вакытында төзәтмәсәң, ул киләчәктә зур бәләгә әверелергә мөмкин. Икенче ел рәттән балык булмаганнар катнашындагы җинаятьләр 800-дән артып киткән. Бер ел эчендә Россиядә тыелган АОЕ төркеменә кушылган 100 кеше исәпкә алына. В борьбе с нашими деструктивными силами они уже используют такие запрещенные приемы. Подростки, молодежь. Здесь я считаю, что и сама школа, наши среднеспециальные, учебные высшие школы в этой части не дорабатывают. Здесь только обращаться в органы правоохранительной системы совершенно неправильно. Это совместная наша работа. Президент профилактика өчен интернетка игътибарны арттырырга кушты. Төрле социаль җилтәрләрдә явыз ниятле затлар үз фикерләренә инандырырга, тәртипсезлеккә өндәргә һәм шул рәвешле җәмгыятьтәге тотрыклыкны какшатырга омтылады Рөстәм Миннеханов. Политическая борьба, общественная дискуссия может вестись только в рамках закона. Наша задача обеспечить правопорядок и соблюдение законных интересов граждан. Эта работа уже началась, прошлой неделе показала. Мы видим, что наши коллеги, представляющие деструктивные силы, значит, пытаются воспользоваться любым моментом. Это как бы подготовка, в том числе и к выборной кампании. Татарстан Эчке эшләр министрлыгында билгеләп үтелгәнчә 2020 елда тәртип сакчылары куелган бурычларны үтәгән, пандемия чорында катлаулы эш башкарылган. Нәтиҗәдә аеруча куркыныч һәм шау-шу уяткан җинаятьләр, урлаулар, талаулар кимегән. Илдар Сафиуллин, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы.